Кояш җирне яктырта, уку кешене ди халык мәкале. Бүгенге уеныбызда да бик күп укырга яратучы укучылар көч сынаша. Димәк, уен бик кызу булачак. Беренче этапта алар үзләрен яхшы укучы икәнлекләрен дәлилләделәр. Бүген дә бу статусны аклый алырлармы? Монысын инде бүгенге уеннан соң белербез, каршы алырбыз. Бүген бездә Әминә һәм Гадел. Сәлам. Исәнмесез. Инде әйдәгез үзегез белән якыннанрак танышып китик. Әминә, беренче булып сүз сиңа. Минем исемем Әминә, мин 2нче татар гимназиясендә укыйм һәм мин музыка белән шөгыльләнәм. Мин теге юлы бу тапшыруда инде булган идем һәм миңа минем кайбер җавапларым бик тә ошап бетмәде. Бүген мин үземнең нәтиҗәмне яхшыртам дип уйлыйм. Яхшы, без яңгышлар телибез, әмма көндәшең Гадел белән дә танышыйк. Минем исемем Гадел, мин 121-нче лицейның 7нче классында укыйм. Мин футбол белән шөгыльләнәм, рәсем ясарга яратам, урамда йөрергә яратам. Кыскалыкта осталык ди безнең татар халкы. Бүген без Әминә һәм Гадел белән шулай акыл батыл тапшыруның 2нче этабын дәвам итәрбез. Инде берничә уен гына калып бара. Финалистлар әкренләп билгеле була. Сезгә уңышлар телим. Уеныбызны башлыйбыз. Сез әзерме? Әйе. Акыл батыл тапшыруның беренче турын башлыйбыз. Күрәм, Әминә дә, Гадел дә сорауларны яудырганымны көтеп тора. Шуңа күрә әйдәгез озакка сузмыйбыз, башлыйбыз. Искәртеп узам, беренче тур безнең үзгәрешсез калды. Шулай ук 3 сорау яңгыраячак. Һәр сорауга җавап варианты бирелгән. Сезгә дөресен сайларга кирәк булачак. Балларны сез үзегез куясыз. Әгәр дә инде җавабыгыз дөрес икән, балл сезнең исәбегезгә була. Юк икән, балл инде гомуми исәптән алына. Игътибарлы булыгыз. Беренче сорауны укыйбыз, игътибарлы булыгыз. Туфрак турындагы тәгълиматкә нигез салучы. Бу сорауга беренче булып, Гадел, син җавап бирерсең, ничә балл куясың? 10 балл куям. Югары балдан башладык без Гадел белән. Әминә? 10. Әминә дә 10 балл куя. Искәртеп булсам, ялгыш җавап биргән очракта балл гомуми исәптән алына. Димәк, җавап вариантлары: Владимир Вернадский, Василий Докучаев, Сергей Королёв, Николай Коперник, Джордана Бруно. Минемчә, дөрес җавап Василий Докучаев. Дәлилли аласыңмы җавабыңны? Ул туфрак турында тәгълиматка нигез салучы кеше була. Җавабыңны кабул иттем. Минемчә, ул Василий Докучаев, чөнки ул бу шөгыльләренә берничә ел сарыф иткән һәм инде ул туфракны минемчә бик әйбәтләп өйрәнде. Яхшы, шуңа күрә тәгълимат салгандыр дип. Әйе. Тәгълиматкә нигез салучы. Василий Докучаев туфракның мөстәкыйль табигый җисем булуын исбатлаган шәхес. Ул Россия туфракларын өйрәнә. Дөньяда беренче туфрак квалификациясын төзеп. Афәрин, сез дөрес җавап бирдегез. Дәвам итәбез, 2нче сорауга күчәбез. Билгеле бер дәүләттә даими яшәүче һәм аның законнарына буйсынучы, билгеле бер хукуклары һәм бурычлары булган кеше ничек атала? Җәмгыять белеменнән бу сораубыз. Бу сорауга беренче булып Әминә җавап бирәчәк. Сорауны аңладыңмы? Әйе. Ничә балл куясың? Мин 10 балл куям. Яхшы, кабул иттем. Мин дә 10 балл куям. Калышмыйбыз дисең инде. Яхшы, җавап вариантларын тәкъдим итәм. Патриот, патриарх, граждан, шәхес, депутат. Минемчә, монда граждан дигән сүз дөрес, чөнки мәсәлән, без дә сезнең белән без Россия Федерациясенең гражданнары. Менә бит ничек дип саный икәнбез Әминә, Гадел, син? Минем дә җавабым граждан. Сез бик дөрес җавап бирдегез. Афәрин, 10 балл. 2-гә. Дәвам итәбез. 3нче сораубыз. Җирдә иң киң таралган үсемлекләр. Бу юлы сорауга беренче булып Гадел җавап бирәчәк. Ничә балл куясың? 7. 7 балл уйнатабыз. Әминә, син? 7. 7 балл. Кабул иттем. Җавап вариантларын тәкъдим итәм. Кыйынсындыгыз әле бу сорауны. Су исемнәр, ябыгырлыклылар, лишайниклар, ашыгырлыклылар, нүкләр. Гадел, синнән башлыйбыз. Минем уйлавымча, ул су исемнәр.
Су исемләр дип беләсең. Әйе. Суда бик күп исемлекләр үсә дисең. Кабул иттем. Әминә. Ачык орлыклыларның аның орлыклары ачык күренә һәм ул кеше күзенә күренә. Ябык орлыкларның ул күренми һәм минемчә ачык орлыклар монда күбрәк туры килә. Хәзер дөрес җавапны тыңлыйбыз. Ябык орлыклылар планетабызда өстенлекне алып торган үсемлекләр төркемен тәшкил итә. Кеше үстерә торган барлык авыл хуҗалыгы үсемлекләре ябык орлыклыларга керә. Алар кешенең азык продуктлары, промышленностьнең төрле тармаклары өчен чимал белән тәэмин итәләр, медицинада файдаланылалар. Кызганыч, сез икегез дә ялгыштыгыз. Дөрес җавап ябык орлыклылар иде. Ярый, кәефне төшермибез, икегездә дә 13 балл. Тапшырыгызны дәвам итәбез. Икенче турыбыз кагыйдәләре булайрак булачак. Сезгә 6 төрле җөмлә язылган, тезис дип атыйк инде без аларны. Шулар арасында дөресләре һәм ялганнары, уйдырмалары бар. Сезгә шушы тезислар арасында берәрне дөресен сайларга кирәк булачак. Беренче катнашучы үзенә тезисын сайлаганнан соң, икенче катнашучы аның җавабын кабатлый алмый. Шуңа күрә башканы сайларга кирәк булачак. Шулай ук балларны бу турда сез үзегез куясыз. Сез әзерме? Әйе. Иң беренче сезгә 6 тезисны тәкъдим итәм. Туфрак җир кабыгының коры җирдәге өске катлавы. Икенче тезис Австралиянең башкаласы Сидней. Өченче факт компас ярдәмендә урында дөрес ориентлашырга була. Дүртенче җөмлә синтаксис җөмләләрне һәм сүз тезмәләрне өйрәнә. Бишенче җөмлә кипарис яфраклы агач. Һәм 6нчы тезис квадрат тигез яклы туры почмаклы ул. Беренче булып бу биремне Әминә үтәячәк, ничә балл куясың? 8 балл куя Әминә. Гадел Әсин? Мин 10 балл куям. Яхшы, кабул иттем. Димәк, Әминә, син беренче тезисны сөйлисең. Компас ярдәмендә урында дөрес ориентлашырга була дип мин дөрес итеп саныйм. Шушы фактны сөйлисең. Әйе. Гадел Әсин? Минем җавап квадрат тигез яклы туры почмаклы ул. Син шушы тезисны сөйлисең. Әйе. Квадратны күргәнең бар, син? Әйе. Һәм аны тигез яклы дип саныйсың. Әйе. Афәрин, сиңа 10 балл, Әминәгә 8 балл. 4 тезис янына яңа 2 тезис өстибез. Игътибарлы булыгыз. Тәмамлык җөмләдә исем белән белдерелгән кисәкне ачыклап килә. Һәм соңгысы Зәңгәршәлне Кәрим Тинчурин язган. Гадел, бу очракта беренче булып син җавап бирәчәксең, ничә балл куясың? 10 балл куям. 10 балл. Әминә, син? 10. Әминә дә 10 балл куя. Гадел, синең җавабыңны көтәбез. Минем җавап кипарис яфраклы агач. Гадел, кипарис яфраклы агач дип саный. Син кипарисны күргәнең бармы? Юк, мин уйлыйм, яфраксыз агач юк дип. Кабул иттем, ярар. Минемчә, туфрак җир кабыгының коры җирдәге өске катлавы дөрес фикер. Чөнки туфрак чыннан да ул җирнең коры өлеше ул туфрактан тора һәм инде минемчә бу дөрес җавап. Сезнең тезисларыгызны кабул иттем. Туфрак җир кабыгының коры җирдәге өске катлавы, бу тезис дөрес. Ә менә кипарис яфраклы түгел, ә ылыслы агач. Тагын 2 тезис истибез. Үзбәк хан, Казан ханы. Һәм соңгысы виноград вегетатив юл белән генә үрчи. Бу юлы беренче булып Әминә җавап бирәчәк. Ничә балл куясың? Мин 8 балл куям. 8. Мин 10 балл куям. Син 10 балл куясың. Яхшы. Кабул иттем. Минемчә, монда синтаксис җөмләләрне һәм сүз тезмәләрне өйрәнә дигән фикер дөрес. Чөнки синтаксис ул чыннан да җөмләләрне һәм сүз тезмәләрне өйрәнә. Минем җавап Зәңгәршәлне Кәрим Тинчурин язган. Зәңгәршәлне укыганың яки спектаклен караганың булдымы? Караганым бар. Авторын беләсең инде. Кәрим Тинчурин язган дисең. Шулай дип уйлыйм. Дөрес сөйлисең. Чыннан да Кәрим Тинчурин Зәңгәршәлнең авторы булып исәпләнә. Синтаксис җөмләләрне һәм сүз тезмәләрне өйрәнә. Шулай итеп безнең икенче турыбызга йомгак ясалды. Нәтиҗәләрне сез хәзерге вакытта экранда күрәсез.
Икенче турга без Әминәнең өстенлеге белән керәбез, чөнки Әминә икенче турда үзен сорауларга дөрес җавап бирде. Кысанча каршы Гадел безнең бераз ялгышты. Хәзер без сезнең белән әдәбиятка тукталырбыз. Дөресрәге, тулырак әйтсәк, Дәрдмәннең иҗаты турында сөйләшербез. Дәрдмәннең иҗаты белән танышмысыз? Әйе. Шигырьләрен беләсез? Шигырьләрен беләсезме? Димәк, сезгә бүген аның «Карап һәм каләмгә хитап» дигән шигырьләре тәкъдим ителгән. Карап шигырен безгә тәкъдим итәр Гадел син. Тәкъдим итәрсең, каләмгә хитап шигыре Әминә сиңа кала инде, яме? Сез ни эшләргә тиеш буласыз соң? Сезгә бирелгән шигырьләрдә кайбер сүзләр төшеп калган. Шушы буш урыннарга сез сүзләрне өстәп чыгарга тиеш буласыз. Максималь балл 4. Гадел, синнән башларбыз. Дәртмән карап, шаулый диңгез, җил өрәдер, җикәнен киргән карап, төн вә көндез ул йөрәдер, юл бара ят ил карап. Чыкты җилләр, купты дулкын, ил карабын җил сөрә. Кайсы юллар, нинди упкын, тарта безне җан сырап. Афәрин, Гадел, 4 сүзне дә син бик дөрес атап бирдең. Яхшы нәтиҗә булды бу. Димәк, карап шигырен син беләсең. Хәзер дә Әминә сиңа тукталырбыз. Дәрдмән каләмгә хитап. Каләм. Калбыңа ни гаять бар, гаян ит. Килеп кичмешләре әхвален баян ит. Түгеп күз яшьләреңне бу мин бу сүзне белмим. Ни моңлы уйларың бар, сөйлә безгә. Бабалар кабере янында моны белмим. Зар, аталар рухының армандасы бар. Кара туфрак тулы мазлум нидасы, алар кемдер, алар кемнәр фидасы. Син бер сүзне дөрес әйттең. Шуңа күрә кызганыч син бер генә балл эшләдең бу турда. Шуның белән 3нче турыбыз тәмам, 4нче турны һәрберегезгә аерым-аерым уйнатырган. Сез әзерме? Әйе. Уйныйбызмы? Әйе. Алсайдагыз. Күчәбез 4нче турыбызга. Башлыйбыз. Дүртенче турыбызны башлыйбыз. Әминә безнең әлегә өстенлек белән бара, шуңа күрә тема сайлау мөмкинлеген беренче булып аңа йөкләнгән. Темаларын тәкъдим итәм. Планеталар, Казан ханлыгы, Һади Такташның тормыш юлы, ачыгырлыклылар. Мин Казан ханлыгы темасын сайлыйм. Ни өчен? Чөнки минемчә бу темалардан бу иң сөйләшүчән тема. Сөйләшүләр. Яхшы, сөйләшербез синең белән. Гадел, инде синең чиратың. Кайсы теманы сайлыйсың? Мин Һади Такташның тормыш юлын. Сайлыйсың. Әйе. Һади Такташның иҗаты белән танышмысың? Әйе, таныш. Ярый, без бүген аның тәрҗемәи хәле турында сөйләшәбез, яме? Ярар. Темалар сайланды, уенныбызны башлыйбыз. Әминә, беренче булып син. Хәзер инде без синең белән максималь балл җыярга тиеш булабыз. Һәрбер сорауга дөрес җавап бирсәң 5 балл куячакбыз. Килештекме? Димәк, барлыгы 4 сорау булачак. Җавап вариантлары каралган. Шуңа күрә яхшылап уйлап, тулы җаваплар белән җавап бирәсең дип көтеп калам. Башлыйбыз. Казан ханлыгының төп халкын кемнәр тәшкил иткән? Җавап вариантлары: болгарлар, марилар, чуашлар, удмуртлар. Минемчә, Казан ханлыгының төп халыгы ул болгар булган, чөнки без, мәсәлән, үзебезнең бабаларыбызны болгар бабаларыбыз дип әйтәбез. Менә бит ничек. Шундый фикерләр белән яшим. Әминә, җавабының бик дөрес, чыннан да Казан ханлыгының төп халкын болгарлар тәшкил иткән. Дәвам итәбез. Икенче сорау. Казан ханлыгының беренче ханы. Җавап вариантларын тәкъдим итәм. Мөхәммәд Әмин хан, Шах Гали хан, Мәхмүд хан, Сафа Гәрәй хан. Минемчә, Казан ханлыгының беренче ханы ул Шах Гали хан булган. 1945 елда Алтын Урда ханы Олу Мөхәммәднең улы Мәхмүд болгар князы Халимбәкне үтерә һәм хакимнәрнең яңа династиясына башлангыч сала. Ханлык беренче 20 елда ил белән Мәхмүд идарә иткәндә аеручанлык була. Тик аның вафатыннан соң күп нәрсәләр үзгәрә. Димәк, аның беренче ханы Мәхмүд хан булган. Кызганыч, 5 баллны сиңа куя алмыйбыз, ләкин дәвам итәбез. 3нче сорау. Булар Казан ханнары. Хәзер җавап вариантлары:
һәм шул җавап вариантларының бер группасы дөрес була. Демәк, беренче группа Мәхмүд, Галимбәк, Үзбәк. Икенче вариант Туктамыш, Кубрат, Сафагәрәй. Өченче вариант Сахибгәрәй, Сафагәрәй, Ядегәр. Дүртенче вариант Олуг Мөхәммәд, Үтәмеш, Гәрәй, Шах, Гали. Минемчә, Казан ханнары ул икенче вариантта күрсәтелгән. Алар ул Туктамыш, Кубрат һәм Сафагәрәй. Сафагәрәй чыннан да Казан ханы булган. Ә менә Туктамыш һәм Кубрат ханнар Казан ханнары булмаганнар. Кызганыч, син тагын ялгыштың. Дөрес җавап Казан ханнары Сахибгәрәй, Сафагәрәй һәм Ядегәр. Дәвам итәбез. Дүртенче соңгы сорау игътибарлы бул зинһар өчен. Казан ханлыгы ничәнче елда яшәүдән туктый? 1518 ел, 1549 ел, 1551 ел һәм 1552 ел. Минемчә, Казан ханлыгы ул 1552 елны яшәүдән туктый. Һәм нинди вакыйга нәтиҗәсендә? Чөнки Казанны Иван 4-нче басып ала. Әйе, менә шуннан 1552 елдан Казан ханлыгы ханлык булудан туктый. Ярый, без синең белән 4-нче уен уйнадык. Кызганыч, син бары тик 10 гына балл эшли алдың. Ләкин әйтә кайфын төшермәм. Нәтиҗәләрне без бераз соңрак белербез. Син инде безнең әле бераз гына калышып бардың, ләкин хәзер куып җитәргә мөмкинлек бар. Син әзер булсаң, башлыйбыз. Әйе, мин әзер. Беренче сорау. Булачак шагыйрьнең әти-әниләренең исемен дөрес билгеләргә кирәк. Димәк, беренче вариант Шәмсибану апа һәм Хайретдин абый. Шәмсиниса апа, Хайрулла абый. Өченче вариант Шәмсикамар апа, Хайрулла абый. Дүртенче вариант Шәмсиниса апа, Хайри абый. Минем җавап Шәмсиниса апа, Хайрулла абый. Хади Такташның Әтиәнисе. Хади Такташ 1901 елның 1 гыйнварында крестьян гаиләсендә туган. Аны беләсең. Әйе. Малайга Мөхәммәтҗан дип исем кушалар. Әмма тора баргач, бу исемне ошатып бетермичә, мулла чакыртып, аны Мөхәммәт Хадигә алыштыралар. Хайрулла абый белән Шәмсиниса апаның 3нче баласы була ул. Авыл кешеләре исемен кыскартып малайны Хади дип кенә йөртә башлыйлар. Дөрес җавап бирдем. Икенче соравыбыз. Хади Такташ нинди мәдрәсәдә укып белем ала? Җавап вариантлары: Сыркыды авылы мәдрәсәсендә, Пешле авылы мәдрәсәсе, Кырлай авылы мәдрәсәсе, Оренбург мәдрәсәсе. Минем җавап беренче вариант Сыркыды авыл мәдрәсәсендә белем ала. Сыркыды дигән авылда мәдрәсәдә укыды дип саныйсың син. Мин әйтәм, син ялгышасың, чөнки Мөхәммәт Хади Пешле авылы мәдрәсәсендә укый. Дәвам итәбез. 3нче сорау. Хади Такташ Оренбургта яшәгәндә нинди газетада сәркатип булып эшли? Җавап вариантлары: Әйтер сүз, Ялт-йолт, Юксыллар сүзе, Яшен. Минемчә, Хади Такташ Оренбургта яшәгәндә Юксыллар сүзе дигән газетасында эшли. Менә бу сорауга син дөрес җавап бирдең. Чыннан да Оренбургта яшәгәндә безнең авторыбыз Юксыллар сүзе газетасында эшли. Дәвам итәбез. 1921 елда Такташ кая күченеп китә? Мәскәүгә, Оренбургка, Ташкентка, Казанга. Синең җавабың? Минем уйлавымча, 1921 елда Хади Такташ Мәскәүгә күчеп китә. Ничек дип уйлыйсың син анда? Ул газетада эшли бугай. Мәскәүгә күчеп китә дип уйлыйсың? Әйе. 1921 елның язында Такташ Ташкент шәһәренә күченеп китә. Анда ул Белем йорты журналының җаваплы сәркатибе вазифасын үти. Шуңа күрә бу сорауга син кабат ялгыштың, кызганыч.
тапшыру башында әйткән идем. Бүген безгә иң кызыксынучан, иң белемле укучылар килде дип, бу чынында шулай булып чыкты. Бераз маягышларга карамастан, Гадел дә, Әминә дә үзен бик яхшы яктан күрсәттеләр. Афәрин сезгә. Менә инде 3нче этапка сез узачаксызмы, юкмы? Без инде моны тагын берничә тапшырдан соң белербез. Мин сезгә уңышлар телим. Киләсе очрашуларга кадәр. Сау булыгыз. Сау булыгыз. Туйым алганда миңа уен ошады, әмма минем теге минусларым да булды. Чөнки, мәсәлән, мин Дәрдеман шигырьләре белән таныш, әмма мин аларны ничектер укымыйм, үземә укымыйм. Минем бу уенда кайфым төшмәде, чөнки иң мөһиме җиңү түгел, ә катнашу. Кайбер сорауларны мин үземә белмәдем. Мин үзем белмәдем һәм бәлки җиңел итеп белмәдем, ә менә тик заг иттереп уйлап кына башыма килде.